Питрау бәйрәме ул апостоллар дип әйтәбез инде, изгеләр, татарчага әйләндерсәк, изгеләр Павел һәм Петрның искә алу көне. Киләчәктә бәйрәм үзенең асылын югалтмас микән? Керәшен оешмасында яшьләр бик күп йөри башлады, дәвамчылары бар. Шушы юлаларны өйрәнергә теләүчеләр бар. Менә хәзергедә Аллаһка шөкер, мин үзебезнең авылда күрдем әле. Мин йокыдан әле уяныр-уянмас чыгып килгән чагында уже яшь кызлар чәчәк җыеп кайтып киләр. Шушының хәтле Алик дәдәй сиңа да кыстырып китик әле дип минем дә тәрәзәмә кыстырып киттеләр. Миңа ул рольне уйнау, мин ул рольне уйнаганнан соң 1-2-3 сәгать үземә килә алмый йөрим. Байда булсын, сауда булсын бу йортларның иясе. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Елның иң матур мизгелендә, ул да булса җәйнең уртасында керәшеннәр бәйрәм итәләр. Ул да булса Питрау бәйрәме. Һәм бүгенге тапшыруыбызда без дә әлеге бәйрәм турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның кунагы исә Татарстанның ат казанган артисты Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының әйдәп баручы актеры Олег Фазылҗанов. Хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көннәр. Рәхмәт килгәнегез өчен, сезне күрүебезгә без ихлас шатбыз. Рәхмәт, керәшеннәр әйтим инде. Арулардамысыз? Аллаһка шөкер, рәхмәт. Керәшен авылында туып үскән егет буларак, сез инде керәшеннәрнең тарихын, аларның килеп чыгышы турында һәм әлбәттә инде бүген сөйләшә торган Питрау бәйрәменең килеп чыгышы турында да яхшы беләсездер дип беләм. Әлеге тарихны безгә дә сөйләп үтсәгез иде. Беләм дип инде ул кадәр белмибез инде. Хәзер бит барбер онтыла, яшьләр бит хәзер аның белән бик кызыксынмыйлар. Бәйрәм икән, бәйрәм дип кенә киләләр. Әнә кайдан килеп чыккан, ничек булганын яшьләр бик кызыксынып, кызыксынучылары аз. Бар, әлбәттә, бар. Кызыксынучылары да бар. Питрау бәйрәме ул апостоллар дип әйтәбез инде, изгеләр, татарчага әйләндерсәк, изгеләр Павел һәм Петрның искә алу көне. Алар булалар балыкчылар. Менә шушы балыкчылар Иисус Христос үзенең шушы укытуларын, үзенең иярченнәрен җыя башлагач, алар беренчеләрдән булып, Иисус Христосның өйрәнүчеләре булып, аннан соң инде Иисус Христостан соң халыкка шушының бөтен булган кануннарын дип әйтик инде, законнарын, христиан диненең нинди дин икәнен халыкка җиткерүче изгеләр булып шутланалар, шуларны зур иттереп искә алалар. Алар инде Иисус Христосның иң ышанычлы укучылары булган. Менә шуннан бәйрәм килеп чыга. Аннан соң үзегез беләсез бит инде, Питрау ул бик күп ырым-шырымнарга бик күп. Анда Питрау көнне ул бөтен авылларда да булмый. Менә безнең үзебезнеке Чүп бәйрәме, ул төрле авылда Трисун бәйрәме, кайсыдыр авыллар Трисун бәйрәме итә, Шимек бәйрәме, керәшендә бик күп бәйрәмнәр. Безнең менә безнең иң зурысы булып инде хәзергесе көндә бара Мамадыш районының Жүрүй авылында иң зур Питрау бәйрәме, Питрау җыены дип атала инде ул. Керәшеннәр җыен дип йөриләр аны. Һәм ул 17 июльдә булачак. 17 июльдә булачак. Инде ул гәрмә ничәнче ел уздырыла. Бөтен кайда керәшеннәр бар, Чиләбе якларыннан Нәгайбә керәшеннәре бөтенесе шушында бер зур мәйданга җыелып 40-50 мең кеше җыела анда менә. Исән сау булсак, быел да шуны уздырырга дип җыенабыз, Алла бирсәк, килә алган кешеләрне чакырып калабыз. Керәшен халкы ачык бит ул, кунакчыл. Барыгызны да бәйрәмгә чакырып калабыз. Менә гадәттә бит инде Питрау бәйрәмен Сабантуй бәйрәме белән дә чагыштыралар. Ничек уйлыйсыз, Питрау бәйрәменең үзенчәлеге нидә? Һәм ул ничек үткәрелә? Менә безнең әниләрнең әйтүе буенча, соңга табагына килеп керә ул, менә безнең якларга да соңга табагына килеп керә ат чабышлары, соңга табагына килеп керә уеннар, көрәш дигән әйбер. Менә элегрәк ул булмаган. Ул булмаган, бары тик менә
тирә-як авыллардан кунаклар килеп, туганнар белән бергә очрашып, менә шушы бәйрәм булган. Алар анда гел җырлаганнар да, җырлаганнар, ничек аларның җырлары бетмәгәндер. Мин әле үземдә кичерәк чакта хәтерлим, менә шулай кулларына менә булай алышалар иде, икешәр, өчәр түгәрәк булып җыеладыр халык. И шунда кайсы түгәрәк нинди җыр җырлый анда. Ул шундый күңелле була торган иде. Авыл тулы халык, авыл тулы кунак. Шулай итеп уза иде ул. Хәзер инде современлашты, хәзер инде көрәшне дә керттеләр, чөнки алга таба бара бит нигебез. Димәк, Петров бәйрәме дә үзгәрешләр кичерә, шулай бит? Үзгәрешләр кичерә, кичермичә мөмкин түгел. Гел алай гына түгәрәккә басып кына җырлау кызык булмас иде. Хәзер тизлек заманы, хәзер бит яшьләргә аерым, урта буынга аерым, өлкәннәр өчен аерым. Бик матур уза инде. Үзенчәлеге нәрсәсе белән үзенчәлекле, менә теге татарлар дип әйтмим, мин үземдә ярты ягым белән татар, мөселманнарда ниндидер әзрәк тартыну дип әйтимме мин, ниндидер нәрсә бар. Менә керәшеннәр алар ачык, алар нинди генә уен булмасын барысына да катышалар. Кыю халык. Авылга берәр таныш булмаган кеше генә өеңә килеп керсә дә, аны сыйламыйча чыгармыйлар. Менә шушы бәйрәмдә генә түгел, гомумән шулай инде. Менә сез әйттегез бит инде, чыннан да бәйрәм үзгәрешләр кичерә дип. Киләчәктә бәйрәм үзенең асылын югалтмас микән? Юктыр, мин әйтер идем, юктыр. Барыбер калыр ул. Менә теге бер ара бит кинога йөрүчеләр дә биткән иде, театрга йөрүчеләр дә биткән иде, яңадан кире кайтты. Һаман менә аның өстендә эшләүче галимнәребез бар. Аның өстендә менә мине шунсы сөендерә. Яшьләр хәзер күп, менә керәшен оешмасында яшьләр бик күп йөри башлады. Дәвамчылары бар. Шушы юлаларны өйрәнергә теләүчеләр бар. Шунсысы мине сөендерә дип әйтик инде, ни буларак. Оннан соң тагын шуның турында да сөйләшеп үтәсе килә. Петров бәйрәменең тагын бер бизәге бар. Ул да булса керәшен шибәре. Әлеге шибәрне ничек сайлыйлар һәм әлеге бәйгедә җиңү өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Ничек уйлыйсыз? Мин Петров шибәре бүтән тирә-якта алдан ук бирәләр инде, теге нәрсә дип әйтәләр инде. Катнашыр өчен гариза бирәләр, шуннан соң аларның бөтенесен дә шунда Петровда җыялар. Алар менә теге шибәрләр конкурсы бар бит инде. Менә шуңаррак таяныбрак барыла ул, барыбер шушы бер калыптан әллә нәрсә үзгенчәлеге юк. Талантын карыйлар, җырлау сәләтен карыйлар, бию сәләтен карыйлар, ризык пешерү кул эшләрен карыйлар, ничегрәк икәнлеген һәм шулай ук йолаларны, гореф-гадәтләрне белүдә кирәктер. Сораулар бирәләр, беләләр микән, юк микән үзләренең тарихларын диеп. Яннары сайлап алалар инде. Шулның арасыннан иң тапкырын, иң шибәрен, төс белән генә шибәр булмый бит әле ул. Ички матурлык та булырга тиеш һәм акыл да булырга тиеш. Менә шуңар күбрәк басым ясыйлар. Мин дөрестер дип уйлыйм, шуңар басым ясауларына күбрәк шул яклы мин. Ondan соң тагын бәйрәмнең матур мизгеле турында сөйләшеп үтәсе килә, ул да булса Петров учагын кабызу. Һәм белүемчә, әлеге учакны керәшен шибәре кабыза дип беләм. Һәм әлеге учак тирәсендә нинди уеннар уйнала? Аның тирәсендә җыр инде, әлбәттә, беренче урында тора, әйләнәләр, шуның кырыенда теләкләр телиләр һәм шушы учак бик итеп куялар аны. Учак янып бетә башлагач, шушы учак аша сикерү бар. Бу инде мәҗүсилектән калгандыр дип уйлыйм мин. Учак аркылы сикереп чыккан чагында, эй Кодайым, минем бөтен булган Кодайым дип сөйләшә бит керәшеннәр.
гомумән Ходай дигән сүз ул юк дип тә әйтәләр аны. Раббыбыз, Аллабыз дигән дип сөйләшергә кушалар бит инде. Керәшен нишәтәсен Ходай, Ходай дип өйрәнгән, Ходай дип сөйләшә, Ходаем дип әйтәбез. И Ходаем үзең исәнлек, саулык бир. И Ходаем безгә бөтен булган яман авыруларыбыз шушы учакта янып бетсен. Безнең булган гөнаһларыбыз, языкларыбыз дип әйтәләр инде. Бетсен дип, менә шу учак аркылы сикерәләр аннары. 3 тапкыр сикерергә кирәк аны. Менә шунда инде синең бөтен гөнаһың, бөтен булган языкларың бетә дигән ырым-чырымнары бар инде аның. Ул көнне бик матур, ул көнне бит иртән иртүк торалар, кояш чыгуга ук торып, чыгып китә яшьләр чәчәк җыярга, болынга. Болынга чәчәк җыярга чыгалар, 41 чәчәк җыярга тиеш. Менә хәзергедә Аллаһка шөкер, мин үзебезнең авылда күрдем әле, мин йокыдан әле уяныр-уянмас чыгып килгән чагында уже яшь кызлар чәчәк җыеп кайтып киләр. Шушының хәтле Алик дәдәй сиңа да кыстырып китик әле дип минем дә тәрәзәмә кыстырып киттеләр. Анда яфрак, анда нинди үлән бар, менә бөтенесен дә җыялар. Аны абзарларга элек без яшь чакта аны менә шушы әбиләр барып Апай чишмәсе дигән җиребез бар безнең. Әбиләр барып шунда иманнар укыйлар. Шуннан соң шушы иман укылган ниләрне абзарларга куялар. Бөтен абзар ияләренең дә күңеле булсын, бәйрәм булсын дип менә шулай итеп эшлиләр иде элегрәк. Хәзер инде алай ук түгел. Һәм кичкә аннары җыелалар инде бәйрәм итәргә. Кунактан кунакка йөрешәләр. Менә бит нинди матур гореф-гадәтләр саклана шулай бит. Әйе, шулай шул. Ул бит танышу, күрешү, исәнләшү, ул бит һәрбер авылныкы бит аерым менә бер ничә генә атна аралары һәрбер бәйрәмнең. Һәрбер авылда булган ул бәйрәм. Гомумән Керәшендә бәйрәмнәр бик күп инде. Һәрберсенең үзенең үзенчәлеге бар. Үзенең үзенчәлеге бар, әйе. Аннан соң бәйрәмнең географиясе турында да сөйләшеп үтәсез килә. Сез бит инде әйтеп үттегез, ул безнең Мамадыш районында үткәреләчәк дип, тагын кайсы район авылларда үткәрелә? Мамадышта үткәрелә, ул бөтен җирләрдә үткәрелеп беткәч. 17-нче Димәк, бу төп бәйрәм, шулай бит? 12-нче июль көнне бит. Инде аның чынкы дөрес көне, менә кайсы бер авыллар аның көнен үзгәртми. Ул туры киләме, понедельниккамы, дүшәмбегәме, сишәмбегәме аңа карап тормыйлар. Кеше кайтасын барыбер кайта. Менә бит аның нәрсәсе бар, Гөлүсә, беләсеңме? Бәйрәм диеп, ул эштән Каш булса да кайтып китә иртәнге якта, аннары кире эшләренә китәләр. Менә ул шушы бәйрәмне улылау бу бит инде халык белән халык берсе белән берсен аралаштыру, берсе белән берсен якынайту. Ул тикмә генә уйланып табылмаган әйберләр түгел инде бер уйлаганда. Менә Казанский дигәне бар аның иң соңгы бәйрәме инде. Ансысы Казанский, ансаның Тәнте авылында уза. Быел узармы юкмы? Үзегез беләсез, әнә шул пандемия дигән әйбер бар бит инде. Анда иң соңгы бәйрәм дип бөтен халык шунда җыела. Тәнте авылы, Теләшә районы, Тәнте дигән авылда. Казанский ансы инде Казанский Божий Матери тәресе, аны тәре дип әйтмиләр, сын диләр. Керәшеннәр төсе, изге ана төсе, менә шушы тәренең изге ана Марияның көненә багышлап үткәрелә, ансысы да шушы Петров шикелле ул. Шулай да булыр дигән өметтә калыйк әле без. Амин шулай була күрсен, амин шулай була күрсен. Хәзер әйдәгез бергәләп Петров бәйрәменә багышланган күргәзмәдән сюжет карап битек. Аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Петров бәйрәмендә Керәшеннәрнең Петров җитте, җәй бетте дигән әйтемен һәммәгезнең дә ишеткәне бардыр. Бу бәйрәм җәйнең кыл уртасында уздырыла. Петров җиткән көнне тереклек һәм үсемлекләр дөньясында үзгәреш чыга башлана. Нәкъ көн уртасында кошлар сайраудан туктый. Бу көнне җыеп киптерелгән кыр чәчәкләре барлык авырулардан файдалы диләр. Шуңа күрә элек-электән иртәнге якта басу кырлардан, урманнардан җыеп кайтылган кыр чәчәкләре белән өй эчен, капка һәм коймаларны бизәгәннәр.
Петрау бәйрәме яки Петр һәм Павел көне керәшеннәрнең һәм христиан диненә караган бөтен милләтләрнең бәйрәме. Ул һәр елны 12 июль көнне билгеләп үтелә. Петрау табигатьне олылау дигән сүз, аңа табыну, биргәннәренә шөкранә итү, матурлыкка, табигатьнең иркенлегенә мәдхия җырлау. Шулай ук халыкның алда торган олы һәм җаваплы эшләре, игеннәрне урып җыю алдыннан ял итеп алу мөмкинлеге дә. 2008 елдан Балтай, Гырамбеттон, Каравон, Уяу кебек Татарстан халыкларының милли бәйрәмнәре белән бер рәттән Петрау бәйрәме дә республика күләмендә керәшен мәдәнияте фестивале буларак уздырыла. Халык арасында Петрау кичке сабан туе, мәхәббәт бәйрәме дип тә йөртелә. Уздырылышы, уеннары буенча ул күпмедер күләмдә татарның сабан туена да охшаган. Бирдә дә җитезлекне һәм көчне сынау өчен уеннар оештырыла. 12 июль көнне Татмедиа мәгълүмат агентлыгында Петрауга багышланган күргәзмә ачылып китте. Биредәге кадрларда керәшен халкының мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, рухи байлыгын күрергә була. Петрау керәшеннәрнең иң үзенчәлекле бәйрәмнәренең берсе. Аны икенче төрле әйткәндә җәйнең уртасы дип тә атыйлар. Петрауга хәтле безнең керәшеннәр файдалы чәчәкләр җыйганнар. Һәм инде Петраудан соң аның файдалы үзәкләре тамырга төшә дип сөйлиләр. Һәм дә инде менә без бу матур бәйрәмне күздә тотып, Татмедианың беренче катында шундый матур күргәзмә ачтык. Ул безнең Татар информ агентлыгы фотографлар белән берлектә Рамил Гали һәм Илнар Тупатовлар фотолар белән берлектә шундый күргәзмә ачылды. Татарстанда Петрау бәйрәмен яңартуның башында Татарстан Республикасының керәшен иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе Иван Егоров һәм Мамадыш муниципаль районы башлыгы Анатолий Иванов тора. Яңартылган Петрау бәйрәме беренче тапкыр 1999 елның 12 июлендә Мамадыш районы Җири авылы янындагы Тырлау аланында үткәрелә. Кичке сабантуй 5-6ларда башлана һәм иртәнге таң атканга кадәр дәвам итә. Анда мәҗүсилектән үк килгән ушак ягып, аның аша сикер йолалары да бар. Бу бәйрәмдә татарларга хас булган җыен элементлары да саклана. Моны сабантуй һәм керәшеннәрнең мәҗүсилектән калган йоласы кушылмасы дип тә карарга мөмкин. Хәзер Петрау иң беренче чиратта фестиваль рәвешендә үткәрелә. Анда керәшен коллективлары чыгыш ясый. Халык авыз иҗаты беренче урынга куела. Бу бәйрәм хәзер Татарстанда бик популяр. Аны башка халыклар да үз итә. Бөтен керәшеннәрнең үзара җыйналып, бер-берсе белән күрешә торган төп мәйдан булып тора. Милләтләр арасында мөнәсәбәтләрне ныгыту, Татарстан халыкларын берләштерү өчен үткәрелә торган бер мәдәни чара булып тора. Безнең елдагыча Петрау бәйрәме ул Мамадыш районы Җири авылында узачак һәм ул быел 17 июльгә туры килә. Һәм инде без барыбыз да менә туганайлар коллективы да шушы бәйрәмгә барабыз һәм дә инде сезне дә көтеп калабыз. Ул безнең иң зур бәйрәмебез. Республика күләмендә торган иң зур бәйрәмебез һәм дә анда безнең Россиянең һәм Татарстанның төрле авылларыннан, районнарыннан килгән ансамбльләр чыгыш ясый, төрле җырчылар чыгыш ясаячак бу фестивальдә. Шуннан да керәшеннәрнең җырлары, аларның киемнәре аерым зур игътибарга лаек. Шулай бит? Сүздә юк, минем әниемнең дә күлмәкләре исән сау, Сакланамы? Саклана, әнә шул тәңкәләре генә юк. Әни ул тәңкәләрне чегәннәргә биреп җибәреп, ул вакытта юк заманы булгандыр инде, сатып бетергән буларны. Булай күлмәкләре исән сау, менә шулай саклана, саклыйбыз, сакларга тырышабыз. Кадерле истәлек сакларга тырышабыз. Ondan соң инде татар театр сәхнәсе эчендә керәшеннәр бик якын тема дип әйтергә кирәк. Туфан Миңнуллинның Гыргыри кияүләре, Мансур Гыйләҗевнең Микулай спектакльләрен тамашачылар инде яратып өлгерде. Әйтергә кирәк, мәсәлән, Гыргыри кияүләре спектакле инде 26 ел сәхнәдә. Ничек уйлыйсыз? Кайсы ягы белән тамашачыны җәлеп итте икән? Әйтеп торам бит. Үзләренең гадилекләре белән, кешелекләре белән Туфан абый шул хәтле уста тоеп алган ул әйберне. Бөтен менә ничек керәшеннең тойгысын биргән, шуның белән аны халык үзегез беләсез бит инде. Нәрсәгә әйтсәк тә, безнең керәшендә, туйларда, кунак ашларында сүз бик юк. Һәрбер ничекләр табып бетерә торганнардыр менә сыйлаганда һәрбер кешегә аерым җыр җырлыйлар бит менә бер генә дә кабатланмый. Менә шуның белән биюләре дә үзенчәлекле, җырлары да бит истә кала торган, шалт кына иттереп тора торган, шуның беләндер инде гадилек белән
Менә кеше бит инде нәрсә әйтсәң дә гадилекне күбрәк ярата. Борыныңны күтәреп йөрмәсәң, гади булып кала белсәң, кешелекле булып кала белсәң, менә керәшеннәрдә ул кешелеклелек сыйфаты бар. Менә шушының беләндер дип уйлыйм мин. Ул Марсель абый юкка гына алынмагандыр. Ул спектакльне мин ул вакытта Нижнекамскида эшлидем. Ул безнең Нижнекамский театрына дип аталып язылган әйбер иде. Аны Туфан абыйдан Марсель абый сорап алып, укып караганда, ошаткан да, и шушының белән Камал театрында ул хәзергесе көнгә уйнала, факаль теге буыннар алышына. Ләкин спектакль яши. Мин аны үзем дә ничә тапкыр карадым инде менә. Ничә тапкыр керәм дә утырып карыйм, вакытым булган саен кереп карыйм. Менә сез үзегез хәзерге вакытта Микулай спектаклендә уйныйсыз. Менә бу роль сезгә эләккәннән соң нинди хисләр кичердегез? Крешен авылында туып үскән малай буларак, егет буларак дип әйтик, миңа калса бу роль сезнең өчен аеруча да якындыр. Шулай, ансызды шулай. Миңа Ринат Хасанович, шушы Кариев театрының баш режиссеры, аңарга кадерле дә бер роль тәкъдим иткән иде. Мин аны ошатмадым, алынмадым мин ул рольгә. Менә бу нишләптер бу миңа беренче укуда ошады. Чөнки мин монда үземне күрдем. Барысы да якын. Барысы да якын, керәшенең бүтән менә мин анда ачып бирергә теләдем, һәм мин аны уйлыйм, бер 70% тирәсе мин аны ачалдым. Барбер нәрсә генә әйтсәк тә, миңа шушы Керәшен авылында туып үсүем бик күп ярдәм итте. Мин аларның юлларын да беләм, мин аларның иманнарын да беләм. Менә эй күктәге атабыз данлы булып торсын исемең синең килсен патшалыгың, җирдә дә күктәгедәй булсын иркең синең. Бүгенге көн икмәгебезне бир безгә, бурычларыбызны кичер, без дә безгә бурычлы булганнарны кичергән күк. Жаманнан коткар безне дип иртәнге иманнары менә шул Керәшеннәрнең шушылай итеп башлыйлар алар көнне. Миңа ул рольне уйнау, мин ул рольне уйнаганнан соң 1-2-3 сәгать үземә килә алмый йөрим. Шуның кадәрле яратып уйныйм мин ул спектакльне, шушы әсәрне кешеләр дә яратып китәләр. Аллага шөкер. Менә бу спектакльдә бит инде Керәшеннәрнең фольклоры да бар. Керәшеннәр тарафыннан яратып башкарылган җырлар да яңгырый. Бәлки мөмкин булса, аларның берсен безгә дә башкарып китсәгез, бик теләп кабул итәр идек. Bütün kişi de bile turgan jırlıyım yani. Çünkü менә bu pandemiya vaqtında bir qayda çıgarga yaramagan vaqtda biz video yazdırıp nege Instagramga koygan idik. Аны bik köp kişi qaragan, şul xatni matur jır, biz bunu bik yaratabız deyip. Bütün kişi de bile turgan jırını jırlap ketiyik әле менә. Suda balık yüzedirle, su salqının sizedir, ay sizedir. Avlımızda bir matur var, üzegimini üzedir, ay üzedir. Ne şunday jır. Eskitkiş. İndi tapmaganda jırlıyık. Bugün sizde konakka şakırgamsız iken rəhmət. Менә şunday jır bilen сиңа bağışlysым kile Gülüse. Керәшеннәр әйтеп торам бит, аларда сүз юк, жыр гына, жыр белән генә әйтәләр. Тау башында шияселе, исәң җиргә тиясе. Тау башында шияселе, исәң җиргә тиясе. Байда булсын, сауда булсын, бу жұртларның иясе. Байда булсын, сауда булсын, бу жұртларның иясе. Бірге ашыяк ашларына. Бірге ашыяк ашларына. Бірге ашасақ ашларына, ташлашмабыз башларына, деп біті.
Менә бит нинди үзенчәлекле җыр. Ни кызганыч, инде тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Сезгә бик зур рәхмәтебезне җиткезәбез шундый матур, кызыклы, эчтәлекле әңгәмә өчен һәм әлбәттә инде бәйрәм белән котлыйбыз. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Мин барлык керәшеннәрне генә түгел, бөтен халыкларында, безнең Татарстаныбыз шундый матур бит. Алланың биргәне шөкер, тату матур яшибез. Шулай дәвам итсәк иде, бер-беребезгә кунакларга йөрешсәк иде, бер-беребезнең бәйрәмнәрен яратышып йөрешсәк иде. Исәнлекләр, саулык бирсен иң кирәклесе. Аллаһ Тәгаләдән шуны сорыйк, тынычлык булсын, илләребезгә тынычлык бирсен, кеше кайгы-хәсрәт күрергә язмасын иде. Аллаһ Тәгалә барыбызны да үзенең канаты астыннан чыгармыйча, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә дә рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да уңышлар теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Бәйрәм гүзәл мизгелләргә бай булсын. Подписывайтесь на канал Татарстан-24, не пропускайте интересные выпуски, жмите на колокольчик.